إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ғалымнарны юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Шаһадат китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шаһадат китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насыйп итсә иде. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса үзенең гаделлеге белән туры юлдан яздырса, аны беркем дә бүтән туры юлга күндерә алмас. Әгәр дә Аллаһ Раббыбыз үзенең рәхмәте белән кемне дә булса хак юлга чыгарса, аны бүтән беркем дә адаштыра алмас. Һәм Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тақвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй кешеләр, сезләрне яраткан, сезләрне халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан һәм шулай ук туганлык җепләрен өзүдән сакланыгыз, куркыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр." Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, безгә, кешеләргә көннәр, айлар, еллар үткән саен төрле гыйбрәтле хәлләр күрсәтелә. Төрле хикмәтләр һәм хакыйкый киңәшләр бирелә. Һәм без үзебезгә дәрес алсыннар өчен, һәм үзебезгә тугры нәтиҗәләр чыгарсыннар өчен. Һәм шул гыйбрәтләрнең берсе, кеше яшь булганда, көчле булганда, бай булганда, зур урын алып торганда, аның дустлары, аның таныш белешләре күп булып тора. Ләкин әгәр дә ниндидер сынауларга очрап, әгәр дә буларның бөтенесен дә югалтса, инде аларның саннары кими башлый. Һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыз да безне шулай яраткан ки, без һәр вакыт башка кешегә мохтаҗбыз. Һәм без ничек кенә көчле булмыйк, ничек кенә хәлле булмыйк, ләкин һәм барыбер без кемгә дә булса мохтаҗ булып калабыз. Һәм һәр вакыт кем беләндер элемтәдә, кем беләндер бәйләнештә торабыз. Һәм нинди ул элемтәләр дип сорасагыз, әлбәттә алар бихисап, алар санап бетергесез. Ул өйләнү элемтәсе булсынмы, кияүгә чыгу элемтәсе булсынмы, туганлык яки кодалык элемтәсе булсынмы, дуслык яки коллегалар булу элемтәсе булсынмы, яки синең якын күршең булсынмы, яки дин һәм кардәшлек элемтәләре булсынмы, һәммәсе дә безгә кирәк булып тора. Һәм шул элемтәләр белән кеше тарих башыннан алып яшәгән һәм алга таба да яшәячәк. Һәм шул элемтәләрнең берсенә аеруча тукталып узасым килә. Ул да булса, мөхтәрәм җәмәгать, күрше булу элемтәсе. Күрше хаклары һәм ислам дине күрше хакына бик зур әһәмият бирде.
күрше хаклары, күрше булу әдәбе, күрше булу бурычлары динебездә ап-ачык итеп күрсәтелгән. Ни өчен дип сорасагыз, чөнки күрше гадәттә синең гаурәтеңне күреп тора. Синең хакыйкый гаурәтеңне түгел, ләкин мәгънәви гаурәтеңне. Син йортыңда нәрсә әйтәсең, нәрсә сөйлисең, нинди эшләр баранда, талашасызмы сез хатыныгыз белән, балаларыгызга кычкырасыңмы син, аларны мөхтәрәм җәмәгать һәммәсен күрше белеп тора. Гаилә тормышыңны, матди ягыңны күрше белә. Һәм шуңа күрә ул синең сер сакчың кебек була. Һәм менә шул кешегә мөхтәрәм җәмәгать изгелек кылу хәтта Коръәндә дә искә алынган. Аллаһ Раббыбыз Ниса сүрәсенең 36-нчы аятта без эшләргә тиешле булган 10 әйберне тәфсилләп әйтеп уза. 10 әйберне без эшләргә тиешбез. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва'буду Аллаһа ва ла тушрику биһи шай'a, ва бил валидайни ихсана ва бидил курба вал ятама вал масакин, вал джари дил курба вал джарил джунуби, والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا." Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: Аллаһка гыйбадәт кылыгыз ди, һәм аңа тиңдәшләр китермәгез ди. Әти-әниләрегезгә изгелек кылыгыз, һәм шулай ук туганнарыгызга, ятимнәргә, фәкыйрьләргә, мискиннәргә, туган булган күршеләргә һәм туган булмаган күршеләргә, яныгыздагы булган мусафирларга яки мохтаҗ булган мусафирларга һәм сезнең кул һәм кәнизәкләрегезгә изгелек кылыгыз ди. Аларга яхшы булыгыз ди. Дөрестлектә Аллаһ тәкәбберләрне һәм мактанчыкларны яратмый дип әйтә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә иң изге китапта да, Коръәндә күрше хакын искә алган икән, күршеңә изгелек кыл, күршеңә яхшы бул дип әйткән икән, ул җәмәгать димәк күрше хакының бик тә зур хак булганлыгын күрсәтеп тора. Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә әйтте: "Җәбраил фәрештә миңа гел күрше турында вәгазьли иде" дип әйтә. Хәтта мин инде күршене варислар исемлегенә кертер дип уйладым ди. Һәм ягъни кеше вафат булгач, аның мирасын ала торган кешеләр исемлегенә кертер дип уйладым дип әйтә. Һәм әгәр дә менә тарихка күз салсак, гарәпләр элек ниндиләр булган? Чөнки пәйгамбәребез гарәп булган, һәм ул гарәп халкына җибәрелгән, гарәп халкына килгән. Ләкин аның дәгъваты, аның дине бөтен кешелеккә тигез булган. Һәм шунда, мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребез заманасында гарәпләр арасында кайсы бер хукуклар, кайсы бер хаклар бик тә катгый хаклар итеп санала иделәр. Ягъни священное право. Нинди алар священное право? Ул күрше хакы, ул синең дустың хакы, ул ата-ана хаклары. Өч әйбер аларда катгый ителгән, күрсәтелгән булган. Әти-әниеңне үлсәң дә кадерләп, ихтирам белән яшәргә тиешсең. Дустыңны син хөрмәтләргә тиешсең. Һәм шулай ук күрше хаклары. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребез шундый халыкка килеп тә, шундый кешеләр арасында яшәп тә, нәрсә дип әйтте? Иннама бу'итhu лиутаммима макаримал әхлак. Дөрестлектә мин нәрсә өчен җибәрелдем ди? Ягъни күркәм әдәп әхлакларны тагын да камилләштерер өчен җибәрелдем дип әйтә. Ягъни гарәпләрдә дә булган бу яхшы сыйфатларны тагын да яхшыртырга җибәрелдем дип әйтә пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Димәк, бу безгә нәрсәне күрсәтеп тора? Димәк, бездә шушы хакларны, шушы күркәм әдәп әхлакларны үтәү, ул безгә тагын да ныграк, тагын да башкарырга тиешрәк эшләр булып санала. Һәм бүген мөхтәрәм җәмәгать, кызганыч, әгәр дә без зур шәһәрләргә күз салсак, зур шәһәрләрдә күрше бер-берсен белми. Күршенең исемен түгел, хәтта лифтта бергә төшкәндә яки общий лестничный площадкада булганда да, мәсәлән, әле күршегә елмайса, исәнләшсә, әле бер хәл, бу бер зур җиңү була. Шулай бит, исемен әйтеп туру турында, аны хәл-әхвәлләрен белешү турында мин әйтеп тә тормыйм. Ләкин кызганыч, мөхтәрәм җәмәгать, мондый ук хәл авылларда да тарала башлады. Авылларда кеше өйләрендә бикләнеп ята, бүгенге көндә телевизор бар, спутник бар, интернет бар, кирәк түгел бер әйбердә. Бүген кич белән авылга кайтып урамга чыксагыз, урамда хәзер беркем дә утырмый. Ул элек советлар чорында кич утырырга бөтен халык чыгып утырыр иде, балалар бөтенсе урамда уйнарлар иде. Юк бүген андый әйберләр, мөхтәрәм җәмәгать.
Бөтен кеше инде ачуым килмәгәе күсе шикелле өендә бикләнеп ята, бикләнеп утыра. Һәм кайсы бер вакытта күршеләр кайда очрашалар? Берәрсе үлсә генә, берәрсе вафат булса, аның җиназасында гына очрашып сөйләшәләр. Әлбәттә, бу безне сөендерә торган хәл түгел, бу безне көендерә торган хәл булып тора. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, күреше хакы безгә бик мөһим хак булып тора. Һәм әгәр дә берәр мөселман, берәр кеше йорт төзергә теләсә, яки фатир табырга теләсә, ул иң элек күршеләре нинди микән, күршеләре иманлымы, күршеләре тәртиплеме икәнлегенә күз салырга тиеш, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм менә күршенең изге булуы ул бәхетнең бер ачкычы булып тора. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кешенең бәхете 3 әйбердә дип әйтә. 3 әйбердән ул тормыш ямен, тормыш рәхәтен, тормыш бәхетен таба ала ди. Беренчесе ул аның киң йорты дип әйтә. Икенчесе ул аның тыныч утырып йөрерлек аты ди. Элек атлар булганнар, инде бүген машиналар шулай бит. Машинаң ватылмыйча, машинаң рәхәтләнеп, сине бер җирдән икенче җиргә йөртә икән, һәм сиңа проблемалар китерми икән, бу сине сөендерә торган әйбер. Шулай бит. Һәм өченчесе, мөхтәрәм җәмәгать, ул изге күрше дип әйтә. Изге күрше. Чөнки синең күршең, әгәр дә ул иманлы изге булса, ул сине чакыра нәрсәгә? Изгелеккә. Ул сиңа изгелеккә ярдәм итә. Кайсы бер вакытларда күршең изгелек эшләп, үзең уяла башлыйсың. Күрше эшли, күрше бара, күрше башкара, мин эшләмим дип, үзең дә аңа ияреп, изгелеккә тартыласың. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә Коръәндә дә Аллаһ Тәгалә күрше сайлауны хуп күргән бер хатын-кыз турында искә алды. Асия бинту Музахим. Фиргавынның хатыны Асия бинту Музахим, Музахим кызы. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтте: وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابني لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. فرعون خاتنا ايتدي هم الله تعالى قرآن دايتا إيمان كترغنلرگە Allah мындай мисал китерә. Фиргавун хатыны былай дип дуга кылды ди: "Эй Раббым, миңа җәннәттә йорт төзесәң иде. Һәм мине Фиргавуннар һәм аның бузык Фиргавун һәм аның бузык гамәленнән һәм залим һәм гаделсез булган халыктан мине коткарсаң иде", дип дуга кылды, мөхтәрәм җәмәгать, Асия. Әгәр дә чагыштырып карасак, кем иде ул Асия? Кем иде аның ире? Мисыр дәүләте заманасында иң көчле дәүләт иде. Иң бай дәүләт иде. Фиргавун иң алдынгы кеше иде. Аннан да байрак, аннан да көчлерәк, аннан да зуррак булган кеше юк иде. Һәм әгәр дә хатын-кыз шундый кешегә кияүгә чыккан икән, димәк ул тормыш буе рәхәтләнеп яшәргә тиеш. Димәк ул тормыш буе типтереп яшәргә тиеш. Аңа бөтен дөнья ачык. Аңа дөньяның бөтен байлыклары ачылган. Ләкин Асия нәрсә дип әйтә? "Эй Раббым, миңа җәннәттә йорт төзе", дип әйтә. Һәм мине Фиргавунның бузыклыгыннан, һәм аның янындагы кешеләрдән, һәм халыктан, залим булган, гаделсез булган халыктан, кавымнан мине сакла, дип дуга кыла иде, мөхтәрәм җәмәгать. Димәк, Асия нәрсә сайлап алды? Димәк, Асия изгелек күршеләрен сайлап алды. Җәннәттә миңа йорт төзе, дип әйтә. Җәннәттәге күршеләр миңа кирәк, җәннәттәге нигъмәтләр миңа кирәк, дип әйтте Асия, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз һәммәбезгә дә инде мөмкинчелекләре булса, күршеләрне сайлап, татулашып, бергәләшеп яшәргә насыйп итсен. Әйе. Һәм шуны әйтеп узарга кирәк, күрше хакы ул әле йортның күршеләренә генә кагылмый. Күршеләр алар бик күп, алар төрле. Ул синең йортың күршесе, ул синең эш буенча күрше, ул синең мәчетең буенча күрше, бер мәчеткә йөрисез, бергә нитәсез, аралашасыз. Хәтта ил буенча, ил дәрәҗәсендә дә күршелек булырга мөмкин. Һәм менә шушы күршегә изгелек кылу ул җәмәгать буларның һәммәсеннән дә кагыла. Аларның серләрен саклау, аларны фаш итмәү өстебездә бурыч булып тора. Һәм шуны әйтеп узарга кирәк, мөхтәрәм җәмәгать, күршеләр алар үзләре дә төрле булырга мөмкиннәр. Аларның да безгә карата хаклары, аларның да төрле дәрәҗәләре булырга мөмкин, һәм шул дәрәҗәләре дә үзгәреп торырга мөмкиннәр. Ләкин безгә, мөхтәрәм җәмәгать, мисал итеп китерсәк, иң югары дәрәҗәдәге күрше нинди күрше? Ул синең иманлы һәм сиңа туган булган күршең булып тора. Иманлы һәм сиңа туган булган, сиңа каның белән якын булган
күршем иң зур дәрәҗәсе менә шул күршенеке була. Аннан соң түбәнрәк инде иманлы күршеләр, һәм аннан соң түбәнрәк инде хәтта имансыз булса да, ләкин синең белән бергә яши торган, күршеңдә яши торган кеше, алар да күрше хакларына ия булып тора. Һәм шул хакларны үтәү таләп итәргә мөмкиннәр. Һәм без аларны үтәргә тиешбез. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: кем Аллаһка һәм кыямәт көненә иман китерсә, ул күршесенә зыян салмасын дип әйтә пәйгамбәрбез. Күршесенә зыян китермәсен ди. Һәм шуңа күрә бер тапкыр пәйгамбәрбездән сорадылар: бер хатын бар ди. Бер хатын бар, бу ди төннәрен намазда үткәрә. Көннәрен ураза тота. Ләкин аның бер кимчелеге бар, ул күршеләрен теле белән рәнҗетә ди. Ул намаз укый, ураза тота, изгелек кыла, но теле белән күршесен рәнҗетә. Күршесе турында сөйли. Һәм шунда пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям дип әйтте: ул хатында яхшылык юктыр дип әйтә. Ла хайра фиха. Ул хатында яхшылык юктыр ди, һәм ул хатын җәһәннәмдә булыр дип әйтә. Ул хатын утта булыр дип әйтә пәйгамбәрбез. Һәм шуннан соң тагын бер хатын турында сорыйлар: "Эй Аллаһ илчесе, менә икенче бер хатын дип әйтә, намазларын укый, уразаларын тота, хәтта сөттән творог ясап садака итеп тарата" дип әйтә. Ягъни сөте бар, шул сөтен корытып нитеп, шул творогларын әйберләрен садака итеп тарата дип әйтә. Һәм начарлыклар кылмый, һәм теле белән дә кешене рәнҗетми дигәч, пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям ул хатын җәннәттә дип җавап бирде. Ул хатын җәннәттә. Һәм шуңа күрә чагыштырыгыз. Ике хатын. Икесе дә изгелек эшли. Намазларын үтиләр, уразаларын тоталар, фарызларын башкаралар. Ләкин икесе арасында нинди аерма? Берсе теле белән күршесен рәнҗетә, икенчесе телен саклый. Икенчесе күршесенә тими. Һәм пәйгамбәрбез нәрсә дип әйтте? Менә беренчесе җәһәннәмдә дип әйтә. Икенчесе җәннәттә дип әйтә. Димәк, мөхтәрәм җәмәгать, шушы күрше хакы берсен бәхетле итте, икенчесен бәхетсез кылды, кайгы хәсрәткә китерде. Һәм шуңа күрә күрше хакы ул, мөхтәрәм җәмәгать, безнең өчен бик тә мөһим булып тора һәм безнең өчен инде үтәләргә тиешле зур хакларның берсе. Һәм шуңа күрә тагын бер хакны әйтеп үтәсем килә, ул да булса, мөхтәрәм җәмәгать, күршеләрне рәнҗетә торган һәм күршеләргә зыян китерә торган тагын бер тискәре күренеш, ул күршенең җиренә хаксыз рәвештә керү, аның малына керү. Һәм инде әлбәттә шәһәрдә ул сирәк очрый, чөнки безнең инде күпчелек халык бит инде квартираларда яши, квартир сантиметрга хәтле бүленгән, стеналар бар, күршегә ничектер керү, аның хакына керү, аның җирен алу авыр. Ләкин очрый. Кайсы вакытларда очрый? Общий тамбурлар була бит инде ике квартир арасында. Кайсы берләре шул общий җирне тулысынча үзенә кулланалар, күршесенә калдырмыйлар, күршесенә хаксыз рәвештә эш итәләр, менә андый күренешләр бар. Ләкин авылларда бу бик киң таралган. Кем үзенең йорты белән аерым яши. Алар ничек эшлиләр гадәттә, ничек сүз килеп чыга, ничек скандал килеп чыга? Күршесе әгәр дә койманы әз генә эшкәрәк күршесенең пуҗымына керсә, күршесенең урынына, күршесенең җиренә керсә, хит сантиметр булсынмы ул, хит 1 метр булсынмы, әгәр дә ул аның җире икән, күршенең җире икән, шуның җиренә керү, җәмәгать, бу җәһәннәмгә китерә торган, Аллаһның газабына дучар итә торган бер гөнаһ булып тора. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям хадисендә әйтте: кем залимлык белән, гаделсез рәвештә җирне үзенә алса ди, ул кыямәт көнендә 7 тапкыр күбрәк җир белән уратып алыныр һәм бастырылыр дип әйтә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм хадисләрдә, әгәр дә нинди дә булса бер эш инде аның өчен җәзасы булачак дип әйтелә икән, димәк бу эш, мөхтәрәм җәмәгать, зур гөнаһ булып санала. Һәм шуңа күрә 1 метрга да түгел, хәтта кичкенә генә сантиметрга керүдән дә сакланырга тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм тагын бер тискәре бер күренеш әйтеп узасым килә, ул җәмәгать күрше ишеге каршына чүпләрне ташлау. Күрше каршысына чүпләреңне, пычракларыңны ташлау. Ул элек бар иде. Кемдер ызгышып яшәсәләр, талашып яшәсәләр, ташлыйлар иде. Әлхәмдүлилләh, бүгенге көндә алар юк диярлек бик әз. Инде мин белмим, инде бик каты дошман булсалар гына инде шундый итлеккә баралар кешеләр. Ләкин гадәттә ул эшне эшләмиләр. Ләкин аның бер төре һаман да калды бездә. Ничек калды? Менә кемнәр шәһәрдә яшиләр һәм бигрәк тә Казан шәһәрендә, беләсез, хәзер безнең мусоропроводлар юк, шулай бит. Без бөтенсен кая ташлыйбыз?
урамга чыгарып ташлыйбыз. Шулай бит? Бүтүнүз дә белеп торасыз бит инде. Бүтүнүз дә Казанда яшисез бит инде. Чүпләрне урамга ташлыйбыз. Һәм шул чүпләрне чыгарганда кай вакыт пакеттагы чүпләр сасып, суланып битеп, нитеп әйме, алар лифттан чыгарганда агып баралар. Һәм син квартирадан чыгасың, һәм кешенең кайдан чыкканлыгын, аның изен ничек төшкәнлеген, кайда барганлыгын күрергә була. Ни өчен? Чөнки бу сасыган, биткән су ул кырыгач ис калдыра. Аның исе сасы. Лифтта андый әгәр дә ис калса, анда суларлык түгел. Һәм менә бу җәмәгать, менә кеше әгәр дә шулай эшли икән, бу күршесен дә рәнҗетә дигән сүз. Чөнки күршең синең белән бергә лифтта менә, күршең синең белән бергә шул ук площадка буенча үз квартирына таба бара. Әйме? Син турыдан-туры аның ишеге каршында калдырмасаң да, ләкин аның исе, аның әсәре кала. Ул күренә. Һәм ничәмә кеше шушындый әйберләрне күргәндә, менә шушы пычракны калдырган кешеләрне каһәрлиләр, ләгънәтлиләр. Әйме? Неужели без аларның дуаларыннан курыкмыйбыз, мөхтәрәм җәмәгать? Аларның рәнҗешләреннән курыкмыйбыз, мөхтәрәм җәмәгать? Ә бит аның шишелеше җип-җиңел. Шул ук пакетны икенче пакетка әйләндереп алсаң, бер дә таммый да, бер пычрагы да калмый. Һәм шуңа күрә, әлбәттә хаталансак, әлбәттә без кеше бит инде хаталанабыз, без зәгыйфләр. Әгәр дә без шулай эшләсәк, җәмәгать, артыбыздан җыештырсак, артыбыздан чиста итеп калдырсак, мөхтәрәм җәмәгать, ул вакытта һәммәбезгә дә яхшырак кына булыр, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям күршегә зыян салуны, һәм аның серләрен тишүне безгә катгый тыйды. Һәм бер хадистә әйтелә: Аллаһ белән ант итәм, иманлы булмас. Аллаһ белән ант итәм, иманлы булмас. Аллаһ белән ант итәм, иманлы булмас. Һәм сахабалар сорагач, кем соң ул, ай Аллаһ илчесе? Кем турында сөйлисең син дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: кем күршесен үзенең әшәклегеннән саклап кала алмаса дип әйтә. Кем ди үзенең бузыклыгыннан, кулларының, авызының бузыклыкларыннан күршесен саклый алмый икән, ул кеше тулы иманлы булмас, мөхтәрәм җәмәгать. Ул кеше тулы иманлы булмас. Һәм Пәйгамбәребез бу сүзне 3 тапкыр кабатлап әйтте. Бер генә тапкыр да түгел. 3 тапкыр кабатлап, зур әһәмияткә, зур игътибарга лаеклы булганга ул аны күрсәтте. Һәм шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, ахыр сүзендә әйтеп үтәсем килә, әлбәттә күршеләргә изгелек кылырга тиешбез. Күршеләргә яхшы булырга тиешбез. Һәм иң кимендә күршеләребезгә якты йөз күрсәтергә тиешбез. Һәм бер вакытны Абдуллаһ ибн Умар, Аллаһ Тәгалә аннан һәм аның әтисеннән риза булсын, былай дип әйтте. Һәм аның йортында сарык чалалар һәм сарык итен пешерәләр. Һәм пешкәннән соң табанга килгәч, Абдуллаһ беренче итеп сорый: "Ә минем ди яһуди булган күршемә бирдегезме соң?" дип әйтә. Менә сарык чалынга, менә аның ите, аның өлешен чыгардыгызмы ди? Мөселман түгел, иманлы түгел, изге түгел, әйме? Күрше дип әйтә. Нинди күрше? Гадәти күршем, әйме? Яһуди күршем. Аңа да бирдегезме соң дип әйтә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, нәрсә дип әйтте шуннан соң Абдуллаһ ибн Умар, ул әйтә: "Мин дөрестлектә ди Аллаһ илчесенең ушбу сүзләрен ишеттем. Җәбраил фәрештә миңа күрше хакында шул хәтле күп вәгазьләр сөйләде ки, мин хәтта күршене варислар исемлегенә кертер дип уйладым", дип әйтте Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям Абдуллаһ ибн Умар сүзләреннән. Һәм соңгы хадистә Гайша анабыз Пәйгамбәребездән сорый: "Эй Аллаһ илчесе, минем 2 күршем бар" дип әйтә. Бүләгем бар дип әйтә, ләкин бүләгем бер генә күршегә җитә. Кайсы күршегә бүләк итим дигәч, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям: "Сиңа якынрак, йортыңа якынрак күршеңә шуңа бүләгеңне бир", дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям күршегә изгелек кылырга чакыра һәм инде шуны безгә дә әмер итә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, күрше хакын үтәү ул безне ахирәттә бәхетле итәргә мөмкин. Һәм күрше хакын үтәмәү ул безне Аллаһ газабына дучар итәргә мөмкин, Аллаһ сакласын. Һәм Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә дә иманлы һәм тугры кешеләр булырга насип итсә иде. Үзебезне дә күркәм кешеләр итеп һәм күркәм күршеләр итеп кылса иде, әдәп әхлагыбызны да камилләштерсә иде һәм җәһәннәм газабыннан сакласа иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.